Икенче зур хак ул инде бала каршында әти-әни аңа дөрес, матур тәрбия бирергә тиеш. Аны иманлы, инсафлы, мәрхәмәтле, кешелекле, сабыр, яхшы холыклы итеп тәрбияләү әти-әнинең зур бурычы. Әлеге хак ул иң әти-әнидән сабырлык һәм тырышлык таләп итә торган хак. Чөнки баланы үскән дәвердә аның инде бала вакыты, аның яшь үсмер вакыты, әлбәттә һәрбер чорында үзенең килеп чыга инде мәшәкатьләре, үзенең килеп туа сораулары, кирәкле вакытта дөрес җавапны бирә белү, аңа карата дөрес холкыңны күрсәтә белү, дөрес үзеңнең инде кырыслыгыңны күрсәтә белү, үзеңнең рәхимлегеңне күрсәтә белү, әлбәттә бу әти-әнигә бирелгән бик зур сынау һәм бик зур, әлбәттә алдагы көндә шушы сынауны үткән өчен дәрәҗә. Шуңа күрә балаларны дөрес итеп тәрбияләү, аларга дөрес тәрбия бирү, моны инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә Коръәни Кәримдә дә өйрәткән. Һәм әлбәттә әти-әни уйларга тиеш алдан ук. Кем белән аралаша минем балам? Кемнәр белән ул дус? Һәм инде нинди ризыклар ул ашый? Кайсы урыннарда ул балам йөри? Әлбәттә инде әти-әни аның өчен борчылырга тиеш. Әгәр дә синең балаң Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп яши икән, хәләл ризыклар ашый икән, дус иптәшләре шушылай ук итәгатьле, әти-әниләренә карата хәерле балалар икән, әлбәттә үзеңнең балаң өчен дә синең күңелең тыныч. Ләкин әгәр дә балаң, Аллаһ сакласын, яман юлда йөрсә, ашаганы харам булса, эчкәне харам булса, әгәр дә инде аның иптәшләре, дуслары шулай ук начар юлда йөри торган балалар икән, яки начар юлда йөри торган кешеләр икән, әти-әни күңеленә әлбәттә урын таба алмаячак. Шуңа күрә монда инде әти-әниләр әлеге бөек һәм зур хакка үзләренең игътибарларын бирергә тиеш, үзләренең барлык көчләрен куярга тиеш һәм баланы шушы дөньяда җәмгыятьтә яраклы, җәмгыятькә файдалы бер шәхес итеп тәрбияләүгә үзләренең бик зур көчләрен куярга тиеш. Ни аяныч күп әти-әниләр карьера, бизнес, дөнья дип балаларын читкә куялар. Күбесе үзләренең балаларын тәрбияләүне башка кешенең кулына тапшыруны кулайрак күрәләр. Бу очракта да әгәр дә без инде дөрес сайлау ала алсак иде, дөрес кешеләрнең кулларына тапшыра алсак иде, һәм алар биргән тәрбия без бирергә теләгән тәрбия белән тәңгәл килсә иде, һәм әти-әниләр әлеге өлкәдә дә үзләренең зур тырышлыкларын һәм игътибарларын бирергә тиеш.